Büyük şair Габдулла Тукайның әсәрләрендә ничә буын үскәндер. Аның тормыш юлы һәм иҗаты белән балалар кече яшьтән үк таныша башлый. Балалар бакчаларында әлеге юнәлештә төрле проектларда эшли. Безнең бакчабызда Büyük Тукайыбызның иҗатына зур игътибар бирелә. 2017 елдан алып, Тукай безнең күңелләрдә проектын тормышка ашырабыз. Әлеге проект Габдулла Тукайның иҗат мирасына ачкыч. Күрүегезчә, бүген бакчабызда Габдулла Тукай көне булды. Әлеге бәйрәмгә балалар да, без дә бик тырышып әзерләндек. Чарага кунак кызы Суанасы да килгән иде. Ул балаларга төрле уеннар уйнатты. Балалар да бәйрәмгә бик җаваплы әзерләнгән. Тәрбияләнүчеләр Гали белән Кәҗә, бала белән Күбәләк әсәрләрен сәхнәләштереп күрсәтте. Балалар әзерләгән җыр, бию, нәфис сүз бәйрәмне тагын да бизәде. Чара ахырында балалар белән тәрбиячеләр татарларның гимнына әверелгән туган телне башкарды. Бүген бездә Габдулла Тукайның бәйрәме. Без Габдулла Тукайның әкиятләрен яратабыз. Büyük шагыйрьнең берсеннән-берсе мәгънәле шигырьләрен балалар да яратып укысын иде. Кайда гына барсак та, нинди генә илдә булсак та, Тукай исемен онытмаска кирәк. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.